Казанда 18-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивале тәмамланды. Беренче урынга Иран режиссеры Нахид Хасанзадә «Тихая слава» фильмы белән лайык булды. Быел фестивальгә 44 илдән 625 гариза килгән иде. Татарстан 40лап кинокартина тәкъдим иткән. Шуларның 14-е программага кертелде. Алар арасында Розалия Закиеваның безнең телерадиокомпания белән берлектә төшерелгән фильмы да бар. Ул кемгә багышланган, аны тәкъдир итү ничек үтте, бу хакта тулырак хәбәрчебез Алия Галиуллина язмасында. Шигъриятта Габдулла Тукай композиторлар арасында Салих Сайдашев, рәссам сәнгатендә Бакый Урманчы ди. Галерея Хазина дип исемләнгән фильм авторы режиссер Розалия Закиева. Фильм яқты, матур, менә рус әйткәндә яркие цвета. Бакыйга Урманчының мин әйтәм инде кабатлап, ул бит инде 90 яшьтән дә артып яшәгән, аның мирасы Казан премьерасы буларак bu festivalga кертеләр, чөнки безнең атаклы бөек рәссамыбызны читтә калдырып булмый. Һәм фильм да бик матур. Фильм конкурстан тыш программада күрсәтелде. Ул бөек рәссам Бакый Урманчыга багышланган. Аның иҗатында ислам дине чагылышлары да, татар халкының күңел җәүһәрләре дә ярылып ята. Шуңадыр да фильм барышында картиналар җанлана. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.